түреннән чыгарып әйтәм, бөтен гаиләгезне яратам. Бөерем түреннән шул, гади кешеләр генә күңел түренә, бөерем түреннән чыгарып. Мәрхүм әтиеңне яратам, әниегезне яратам, сеңелегезне, үзегезне, хәтта ирегезне яратам. Өзелегез, гел рәхмәт әйтәм. Җәмәгать, монда шушындый хәл. Мин Лилияне тәбрикләп бер җыр җырлармын дигән идем. Нормальный җыр булырга тиеш иде. Лилия белән киңәшләштек тә, бүген минем көн, әйдә мин ярата торган җырны җырла әле, ди. Бу җыр, бу җыр болайрак, бер хатын телевидениегә минем өстән хат язган, Лилия. Татар эстрадасын чүп басты дигән, кайчан кулга аласыз инде? Илсөя Бәдретдинова дигән нәстәгез безнең районга килеп, сәхнәдән сүгенә торган җыр җырлап кайтып китте дигән. Ата ачу килде. Нишләп шулай итеп йөрим инде, җәмәгать? Бары тик игътибар белән тыңларга гына кирәк. Бәлки көне дә ул түгелдер. Махсус Лилия соравынга күрә. Игътибар белән тыңлыйбыз. Сөешеп дигән сүз анда, яме? Киттек! Нисә тоткан баш тоткан бу. Менә хәзер тыңлыйбыз. Булган шундый заманалар, шундый чиста чак булган. Егетләр батыр булган, кызлары тыйнак булган. Балам чакырган чагында әнием килә алмаган. Мин сине хочу, җаным дип, смс җибәрмәгән. Балам чакырган чагында әнием килә алмаган. Мин сине хочу, җаным дип, смс җибәрмәгән. Ут янган чакта, әбиеңнәр кыз чакта, матур итеп сөешкәннәр балалар егет чакта. Ут янган чакта, әбиеңнәр кыз чакта, матур итеп сөешкәннәр балалар егет чакта. Нормальный, әйтәм ич, нормальный. Әбиеңнәр кыз чакта, сыкыз вообще булмаган. Ләкин сыкыз юк дип кенә бала тумый тормаган. Әбиеңнәр кыз чакта сериал карамаган. Интернеттан көнен-төне дусларын барламаган. Әбиеңнәр кыз чакта сериал карамаган. Интернеттан